Күптән түгел бер әңгәмә барышында миңа әңгәмәдәшем язмыш ул сценарий дигән иде. Әлеге сценарий безгә күктән Аллаһ Тәгалә тарафыннан безгә бирелә. Һәм шул вакыт уйга калдым. Язучылар әлеге сценарий белән килешә микән? Әллә инде алар бу сценарийга үзләренең нидә булса төзәтмәләрен кертә микән? Һәм менә бүген безнең кунагыбыз үзе язучы, үзе публицист, журналист һәм мөхтәрәм билгеле кеше. Бу сорауны мин аның үзенә биреп карыйм әле. Төзәтмәләр кертә ала микән ул язмышына? Әллә юк микән? Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, эфирда язмыш тапшыруы. Белән бу тапшыруны көтеп аласыз. Һәм бүген безнең кунагыбыз билгеле шәхес, мөхтәрәм шәхес, журналист, публицист, балаларны яратып укыла торган Салават күпере, һәм инде әдәбият һәм мәдәният сәнгать өлкәсендә эшләүче сәхнә журналларына нигез салучы Зиннур Хөснияр бүген бездә кунакта. Исәнмесез, Зиннур әфәнде. Хәерле сәгатьләр булсын, Замира ханым. Исәнмесез. Менә безнең өстәл тутырып, монда сезнең хезмәтегез, язмаларыгыз, булар барысы да сезнең гомерегезне багышлаган, күңелегездә булган уйларыгыз бөтенсе дә кагаз битенә язылган. Мин тапшыру башында әйттем. Язучылар төзәтмә кертәләр микән язмышларына дип. Сез ничек уйлыйсыз? Язучы буларак төзәтмә кертә аласызмы язмышыгызга? Беләсезме, Замира ханым, менә әле уйлап утырам, сез шуны сорау биргәч, мин мөгән яшь вакыттан үземнең язмышка төзәтмәләр кертеп, язмышны үзгәрттем бугай. Менә иң беренче мәртәбә мин институт тәмамлап 2 ел журналда эшләгәннән соң 23 яшьтә 18 яшьлектәр белән рядовой булып армиягә киттем һәм үзем гариза яздым. Алыгыз дип, мин берәү дә алмый. Язучы тормышны күргә тиеш дигән нәрсә бар иде ул вакытта. Хәзер бардым ул яшьләр арасында юк тормыймы? Үз теләгем белән гариза язып армиягә киттем. Димәк, менә бу беренче мәртәбә шунда язмышка бераз сәтләнә киттем бугай. Әлбәттә шулай. Шуннан башласаң, шактый гына сәтләнәләр кертергә язмышны күңел теләгән, үзем теләгән якка борып җибәргәнмен икән. Үзем дә белмичә. Менә бала чагызга әйләнеп кайтыйк әле. Чөнки гадәттә мин бала чактан башларга яратам тапшыруны ни өчен дигәндә, иң менә самими хисләр, шушы кешенең инеш башы әйтик бит, инеш ишмә башы, ул шунак менә гаиләдән башлана, әти-әнидән башлана. Әти-әниләрегез турында сөйләгез әле. Минем бала чакта кушамат саз малае иде. Мин Ялай. Сазда туганмын дип әйтсәм дә була, аңа хәзер бераз ачыклык кертәм. Миңа 9 айлык кимәле вакытта әнине авылдан 2 шақырым, 3 шақырым хәтта ераклыктагы пешәнлеккә саз буена алып чыкканнар, әйдә булышасың, ал булсалар дип. Шунда әни пешән шумәләсе күтәргәндә миңа туграк тота башлаган. Шуннан әти аны тиз генә әле Ашыт елгасын чыгасы бар, киме белән алып чыгып, авылга кич хәл белән кайтып җитеп, шунда Чыланда мин дөньяга килгәнсез. Килгәнмен бу июль айы, әйткәнемчә, пешән чаба торган 61 елның матур июль айы. Бу кайсы төбәк? Мин Казан артыннан, Казаннан безнең авыл, Бикнарат дигән авыл, ерак түгел 50 шақырымда гына. Двияз ягы. Бикнарат дигән авыл, безнең бабайлар 19-нчы гасыр, 18-нче гасырда урманнарны төпләп, шунда авыл булып урнашканнар һәм авылның исеме дә Бикнарат, биек наратларны төпләгәннәр. Менә шуннан калган. Үзем Битаван мәктәбендә укыдым. Сез гаиләдә ничә бала үстегез? 5. Без әти белән әнинең 5 баласы идек дип әйтәм. Чөнки 3 кыз, 2 малай, өнем бар иде. Ул бик яшьләй, фаҗигалар рәвештә 29 яшендә дөнья куйды. Ул халак булганда, ул гражданский ОМОН дип әйтәләр ул вакытта шунда эшләйде. Минем қолдан китеп барды. 2 метрлы бойлы иде. Бабайга ашаган иде. Гәүдә кыяфәт миңа ошамаган иде. Зәп җәңгәр күзле, 2 метрлы бойлы, бик шивә, зифа. Егет иде. Ана кызы бар инде. Мәскәүдә яши. Бик матур үзенә ашаган. Шундый хәлләр. Нәрсә булды аңа? Монысы язмышта мин көткән үзгәреш түгел. Ходай Тәгаләнеке. Bu 94 yılında. Nasıl buldun? Niyaz isimdeydi. 94 yılında bu. Min Ramira Xanım ol haqda bik
жайылып сөйлесем де келмей оларда қаман еректе Яра. қалмай жарақат ол бик гадигіне балконға яңа фатир алғаш мен балконға пияла терезе қойғанда шундан ялғыш бик давыллы күні ноябрьнің 3 ноябрь шунда ялғыш ялып түсіп халак болды. Менә бит язмышның шундый аянычлы вакытлары да бар, аны беренчедә үзгәртеп булмый. Менә моңа бер нәрсә эшләп булмый. Һәр кешенең дә, һәр гаиләнең дә менә безнең әти әйтә торган вафат инде 7 еллык. Бер генә гаиләнең дә, бер генә йортында шүмәләсе тур түгел. Кайсы калмаса да ишелгән һәр гаиләдә бер фаҗигале хәл бар, инде бер үкенечле хәл бар. Шундый хәлләр булып тора, тормыш шуннан тора инде нәрсә эшләтәсең хәзер. Шулай. Менә әти-әниләрегез турында сөйләсәләр, кем булып эшлиләр иде? Әти минем гади тимерче һәм бик әйбәт балтастасы. Әнием 7 класс, 7 сыйныф белем алган күрше авылдан. Әти аны 18 яшьтә вакытта Сабантуй, иртәгә Сабантуй дигән көнне урлап алып кайткан, бер күрешкән булганнарда. Әти инде өлкәнрәк, 6 яшькә әти өлкәнрәк идән. Әнием менә быел 85 тула, исән сау, Аллаһка шөкер. Казанда миндә яшибез, якыннарны авылга алып кайтып куйды инде, авылда яшәргә мөмкинлеге бар әле. Менә шу авыл малае, гап-гади авыл малае, гап-гади авылда тудык һәм моның белән мин ömrüm boyu özümden бәхетле итеп исәплим. Чөнки безнең якта табигать искиш матур. Туфамның 01 елына безнең тояна кайтып килгәндә мине бер күрешкәч, Алла сезнең якта табигать сакланып, гашык булып кайттым дип сөйләде миңа. Туфанам әйтәм, nə искәште. Хәзер хисниярны ни өчен талантлы икән аңладыгыз бит инде әйтәм. Килде фала шунда бик каты. Аңладым ди, андый табигать güzel табигатьтә туып ди, талантлы булмыйча булмый торгандыр дип, ул безнең туган якларга ашып буйларына бик иш кайта иде. Мари орманнары авылсына ишелеп тора. Аның янында Ашыт һәм безнең авыл турысында Ашыт елгасы, шулай атаклы елга Иллет белән кушылган урын. Без Мари шигендә 2 генә шәһәр. Безнең авыл халкы Марилар белән аралашып үзде. Менә язу, сызуга Осталык ул бала чактан ук булмаса, үскәч кенә торып шәхес булып формалашкач кына яза башламыйсың. Беренче каләм тибрәтүләрегез кайчан башланды? Замира ханым, менә әти-әни дидегез, бер нәрсә әйтергә онытқанмын. Минем әти 4 класс, 4 сыйныф белемле, менә дигән балтастасы һәм тимерче атаклы, ләкин аның сөйләшкән тыңлап торсаң, йыклып киләдер иде. Ул һәр нәрсәгә үзенең фикерен нидер чагыштыру белән әйтә иде. Ул китапта укымаган, ул чагыштыруны каян уйлап чыгара белми. Аның чагыштыруы шул кадәр кызык иде. Әнием минем гел мәкаләдә сөйләшә. Ул шулай ук мәкалә китабын аны күргән дә юк, кулына тотканы юк аны, әйме? Гел менә үзенең фикерен белдергәндә, ул без сөйләшкәндә, ул аны белми, нәрсә икәнен үзе сөйләмиме? Ул мәкаләләр белән сөйләшә. Мин уйлыйм инде, бәлки менә шул әтидән килгәндер дип. Әгәр дә укырга мөмкинлекләре булса, бәлкем инде шуннан да әтигез әйтәсез бит. Шунда әгәр дә укырга мөмкинлекләре булган булса, әтибезнең бик хыялы иде. Ул шул кадәр хыялы иде. Ул әллә инде машиналар, әллә нәрсәләр, анда авылның, димме? Шуларны менә эшлим фәлән дигән дибиме? Һәм күбесе эшли иде. Әни менә бик шундый максатчан һәм тоңгысыз жанлы кеше. Әлде шундый әле 85 инде. Һәм ана нәрсәдән кайгырданыкларны болай түгелме? Мен әйтәм, тыныш бит инде ха. Ничә яшьтә? Шыпырт кына, тыныш кына ят. Ничек инде гомер буена ашкынып яшәсен дә инде һәр миңа 85 дип тыныш кына утырсын инде. Әлбәттә алай була алмый. Ул аны халкына хас түгел. Үземдә шундый менә Замира ханым мине белмәгән кешеләр гәрәктә гәүдәгә карап инде бер тормоз комбайн дип уйлый торганнардыр, әйме? Мин бик кызу кеше, мин тик тора алмыйм, беркайчан тик тора алмыйм. Гел менә эштә итәгә сәгать 3-тә торып утырам инде мин язарга компьютер. Ömür буе шулай. Һәм итәгә якташым. Мин Тургай үземчә хатын ябалак, әйме? Бик күп вакыт хәзер инде мин торганда әле хатын ятырга гына җыена. Кызык ниләр бар? Әлбәттә шулай. Менә язусыз дигәннән мин шул ук сорау мәйләнеп кайтам. Беренче язмаларыгызны хәтерлисезме? Мәктәптә ук булгандыр. Гадәттә һәр бер бала район газетына нидә булса мәкалә яза бит. Шуннан башлана. Менә минем яза башлаганым
benim gözüm içinde, tırmışım içinde bir zor kütülmegen yanılıp psikologik stres oldu diye etsem dürüst olur. Çünkü ben mektepte okuyanda, dinçi sınıflarda gül işlige, ikilige sirelip baratıran bir malay, huligan. Gül soğuş uyuşturup, soğuşup, övmekleşip, neşeder vatıp, diye tik durmak. Etmesin de. Mene haber mi ki mekteplerde, o vakitte mektepte tertipke niyot diyen Koyalar ya. niyot koyaları. Hatta dinçi sınıfta okuyanda benim tertipke okutuşlar niyot çağırga edirdendiler. Ben şimdi tertipsiz olaydım. Lakin iki yıl alapam kitap okuyları kızlar, dev kızlar, değil mi? Ben onlardan görüp kitap okuyordum. İnşa yazarız. Edebiyat okutuşu benim inşadan bir defter tutup yazam. İnşanın işlerliğine zor etip kızıl bilen biçli koya. Hatalarına sızıp koyup birliğe ikili koyadır yani. Lehapa edebiyat okutuşu elde hatırlayayım. Hem ben bir Kurşavol'dan deveni, yani Toğan oğlu, deveni olarak da isyan edip, malay sol 7. sınıfta olarak Kurşavol'a deveniga bargamın көрәсең ярдәм итәргә нәрсәләр отын ярыгыма шуннан кайтып килгәндә мотор җәйкен нинди бер хәндер арыш арасы ул кымлы бик мотор тургайлар сайрыймы җәйге юлда дигән беренче шигырьне яздым дип мин шигырь яздым роман яздым әсәр яздым дигән сүзне бик тырыш кулланмаска тырышам аны ул язылмый ул ничектер менә каяндыр килә hem şu şiirini işe kaldırıp patikaj yazıp koyup yaşayınca verdim. Ularda yaşayınca her sabah toy zondalık patronunda değil mi? Şunda o basılıp da çıktı. Yani bir gün verdim. Poçta aşağı kalıyorduk kasalam. Yaşayınca kilde tam bir iki kişiden karayım gidem basılmağa mı deyip edemeyin belki yok. Balık da gitmeye bulgandır değil mi? Ben orada bir iste kaldım. Basılıp çıktı mısın? Basılıp çıktı. Ben şiirden başladım. Student vakitte indi. Prozаны бик ярата идем. Прозаға студент вакыттан әкренләп керә башладым. Мин менә рәхмәтле остазларыма, минем бик әйбәт студент вакытта остазларым бар. Аның берсе Рифат абый Свиригин, әмә ул әдәби тәнкыйтьче һәм галим, әмә ул менә мине прозада бик нык ярдәм итте. Мин ул шәхескә бүген дә кулымны куеп, рәхмәт Рифат абый, рәхмәт Рифат Хасанович дип әйтәсем килә. Эфирдә язмыш тапшыруы безнең әңгәмәдәшебез Зинур Хөснияр. Зинур әфәнде, менә сезнең бала чагыгызны искә төшердек бит инде. Әти-әниләрегезне язу сызу эшенә осталык кичкенәдән килә дисез. Димәк, шушы Чишмәбашы сезне университетка китерде, журналистика факультетына. Дөрес аңладым? Юк, мин институтта укыдым, мин укытучы. Сез педагогика институтында укыдым, мин шулаймы? Нишләп педагогика өлкәсен сайладыгыз? Мин дә сезне журналист булгач, журналистика факультетына килгәнсездер дип аңлаган идем. Белмим, авыл малай бит. Диндер корку булгандырмы университет. Анысы да бар. Икенчедән, минем бер туган апам шул институтны тәмамлады. 78 елда ул тәмамлады. Һәм мин шул елны барып кирдем. Күрәсең, шул апа укыганга күрә мен ул яхшырак таныш булгандыр. Ага да мин тулай таракка килеп йөридем мәктәптә укыганда, алар янына студент тормышын күрә идем, кызыга идем. Менә шул институтка тарткандыр. Һәм мин бер дә үкенмим. Шул хәтле әйбәт укытучылар, шул хәтле әйбәт институт иде ул, әйме. Димәк, сез телгә алган Рифат Хасанович шушы уку йортында сезне остаз буларак. Фат Галимулли мин иң беренче менә килгәч, мин абитуриент вакытта иң беренче күргән тошым Галим шул булды, ул әңгәмә үткәрде. Ник монда киләсең? Безнең уку йортына киләсең, ник красный? Мин инде аптырап тормадым. Чөнки сездә апам укыды дидем. Апаны белә, аны студенты. Яралайса, әйдә укы диде. Һәм без кызлар күбәйгән группада 25 bir gruppada 25 студент еді. Одан 5 малайлар, қалған 20 кызлар. Көңілді болды, оқу бик матур болды. Яшьлектен. Менә журналистикага соңыннан нәрсә белән нәрсә алып килде сезне? Мин яза идем инде. Минем хыял укытучы булу түгел. Чөнки анда мин әдәбият факультетына кирдем, әдәбият бүлегенә кирдем. Менә минем ишеткәнем бар, әдәбият бүлеген тәмамлаган журналистлар, аларның тел байлыгы икенче төрлерәк үзгә була дигән әйбер ишеткәнем бар. Сез шуңа килешәсезме? Белмим, Мәхмәт Мәгдиев безнең институтта укыган. Муса Җәлил хәтта бездә укыган, диме? Илдар Җиевлар шунда укыган. Мин буларны белә идем.
Аннан соң тагын шулай беренче атаклы шагыйрь Пидиншутта укыган шагыйрьләр, Орбида Фаҗамслар. Мен аларны шунда укыганнарын белә идем. Һәм бер дә теге шикләнмичә монда бу уку йортында язучы булмас дигән минем фикер беркайчан да булмады. Киресенчә ул миңа бик нык ярдәм итте. Аңлашылды. Ә менә шушы журналлар чыгару идеясы нәрсәдән башланды ул? Ул бит инде гомумән аерым бер зур хезмәт таләп итә торган юнәлеш. Аңлашыла, әгәр дә син инде булса әзер басмада корреспондент яисә мөхәррир булып эшләсәң. Ә монда бөтенсенә үзең баш, үзең оештыручы да, үзең язучы да, үзең финансист да һәм үзең подписка да оештыручы. Беләсезме, менә әле ул монда дин китаплары безнең алда кайберләр ята. Менә бу 92нче елда чыкты. Әле мулла дигән сүзне матбугатта әйтергә дә ярамый. Мәчет дигән сүзне әйтергә ярамый. 92нче елда 50 мең тираж белән. Я Хода ни хәйр без сиңа якынлаштык дип атала алмыймы? Менә алда әйткәнемчә, мин тик тора алмыйм инде теге бакыр самавыр кебек кайнап торамыйм. Гел пар чыгарып торам, сүнәм, тагын кабынам. Шуңа күрә мин бер тик тора алмас хокым аркасында булгандыр инде. Ул вакытта хәтерлим балалар өчен русча Мәскәүдә веселая картинка музыка журналлары чыга иде. Һәм менә шушы балалар журналына нигез салына чыгара башлыйбыз дигән аны миңа әйттеләр Язучылар союзы. Һәм безнең Point дигән ул вакытта бер кооператив бар иде уртак. Султан Селимҗанов. Анда шундый идеясе бар иде. Һәм шул эшкә мин алынып, бу 89 елның 15 октябрьдә мин салып әле булмаган Салават Көпре журналына баш мөхәррир итеп билгеләндем. Татарда әйткәнемчә, андый журнал, тишле журнал беркайчан да булмаган. Бик аптырап кына, мин үземә 29 яшь, Армияннан кайтып, радиода, Татарстан китап нәшриятында эшләп белгергән идем. Һәм менә Аллага шөкер, бик матур булып беренче саннары фин кагазында чыга башладык бит без. Фин буяулары белән 90нчы ел күз алдына китерсез. Мәскәүнең веселая картинка мурзиклары тәмәке тратырган, ахуйтыгыз, тәмәке тратырган кагазда чыга иде. Ә без затлы фин кагазында, менә монда беренче санны алып килмәгәнмен. Һәм затлы фин буяулары белән. Мәскәүдә моны Сергей Михалков ул вакытта Россия язучылар оешмасы секретаре Ринат Мөхәммәдович күрсәткәч, съездда, язучылар съездына алып, менә карагыз, татарлар балалар өчен нәрсә эшләп ята татарлар. Татарлардан үрнәк алыгыз дип, бөтен съездга күрсәткән дип сөйләделәр миңа. Менә ул шундый журнал иде. Ул бик көтелгән журнал иде. Балалар өчен. Мин бу журналларны зур тиражлар белән булса да үземнең балаларым өчен дип чыгардым. Үземнең балалар өчен дип. Бөтен эшләнгән эшем менә бу дин китаплары, ул журналлар үземнең балалар өчен дип. Бер заман иле вакытында өйгә кайтып керсәм, үземнең ике бала әле кичкенә, берсе бакчага йөри, берсе беренче класста сыйныфта укый икән. Булар мин кайтканны сизмәделәр. Күзләрен шатландырып, телевизорда кабылганнар да ниндидер порнография фильм Мәскәүдән ул вакытта бирәләр, 90нчы еллар бит карап утыралар. Хәтта мин кергәнне сизмәделәр, ишектән үз ачкымда ачып мен кип сөйләдем дә бу сагага күздән яшаган идем. Бу балалар ничек китәсен булалар шуме. Бу 90нчы булгавыр еллар башлаган вакыт. Бәләкәй балалар пультка баса белгәннәр, ачканнар иде. Мин күздән яшьләр аккан иде. Шуннан мин менә уйлап йөрдем дә, әле ул вакытта Салават Көпре дин китаплары чыгара башладым. Салават Көпре мин менә нәкъ үземнең балалар өчен чыгардым. Үземнекеләр өчен эшләдем. Һәм аңласың әле Тахир Зихра дигән 10 ел буе мәхәббәт, матурлык гәҗәте чыгарып алдым бит әле, мин шәхси гәҗәт шулай уймыйм. Нәкъ менә ул вакытта бик булгавыр чырлар. Мәскәү поплары бөтен мәктәпләргә православие дәресләре кертәбез дип сөйләп торалар мәгълүм программасында. Ә безнең балаларга нәрсә? Мин балалар шунда укырга тиешме? Дип дин китаплары менә бу Аллага шөкер дә, башкасы да нәкъ шул максаттан нәшр ителгән китаплар алып. Һәм менә кызык икән ул. Үзең эшен дип эшләгән эш һәрвакыт яхшы килеп чыга. Салават Көпре менә хәзер 30 елдан артты инде, бик популяр. Менә аның каршында Күңелле Алипа дигән
Әлюбба. Бик кызыклы Әлюбба да эме чыкты. Менә бу Сәбит. Күңел әлифба. Бу интерактив. Бу бөтенләй икенче әйбер. Менә мин үземне анакка алып кайтып күрсәткәнем Язарга сызырга өйрәтә торган әйбит. Бер кичтә Шуннан да. беренче хәрефне өйрәнде. Бер кичтә. Тамашачыларга күрсәтәсем килә, шуннан да бу инде язарга да, укырга да, сызырга Бакча да балалар өйрәтә өчен, торган. өлкән сыйфаттагы балалар өчен. Сәхнә тормышына бәйле журналны чыгару ул нәрсәдән башланды? Нәрсә этәрде? Bundan 20 yıllık, kilesi yılga Allah bilse sahne jurnalının çığa başlauına 20 yıl ola. Tatar tiyatrının beyremin yubileyin 1906 yılda Tatar tiyatro yışkan debime zorlap beyrem edip yatabız. Şundan ben Tatar tiyatro büyük, hınari tiyatro büyük dilerime, tarihi büyük zor diler. Ha şundan üzüme sorab bilen. Hani iş yapmadan yıl yazması yoksa. Bundan 100 yıllık tamaşaçı degen aklı karalı tiyatro turundagına bir iki jurnal çıkıp algan. Bir yukarına tiyatro turundagına. Bugünkü sanat deybiz. İlham Şakirev'de Elif Yavzal var deybiz değil mi? İstrada bir kişili, bugün de bir kişili değil mi? Tiyatro değil mi? Şularının bir tırkep barışı, yol yarıp barışı, yol köşatışı, yıl yazması nişlep yok diye ben üzüme şunu sorabilirdim. O vakitte ben bik mağuğup Tahir Zihra degen gazet çıkaraydım. Bik 15 bin tiraj. Atnağa ayga bir çıkartırgan 8 bitli gazete. O vakitte bik zor tiraj. Bu muhabbet turunda Tahir Zihra. Hem anın kuşumda itip tağan iş ne? Gazet çıkaraydım. İşler eybetiydi, finans halleri eybetiydi. Ben ettim başta yok. Ben şaktı tillik işledim. Değil mi? Şul yaxşı mağdasında tağın bir tillik işledim. Şartlatıp, gırlap çıkıp kilatırgan gazetini yaptım da şunun akçasına sahne degen medeniyet hem sanat jurnalı çıkara başladım. O benim isminde men özüm uylap taptım sahne degen eme. O vakitte şahsi jurnal idi. Şundan sonra indi hazır Allah'a şükür tatmidi sastavında motoruna yaşap okuşlarını siyindirip kileriz. Менә бу шушы бу бит инде үзенә күрә бер эшмәкәрлек тә. Ләкин моның кереме күбрәкме, чыгымы күбрәкме бу хезмәтнең? Әлбәттә, акча саны максатыннан сорамый, фидакарьлеккә басым ясап сорамыйм бу бирәм бу сорауны. Ләсме, һәр язучының язмышы ул гади генә түгелдер инде, гади генә түгелдер. Нендер бер әйткәнемчә шул көтелмәгән бер хәл булу кирәктер. Менә яшерен батым түгел, мен стоим вакытта беренче мәртә үлеп бер кызга гашык булдым. Яндым, биттем, титләү генә түгел, ялкын. Гашык булдым капланып. 80-нче елда. Ләкин ул кабул итмәде. Benim hislerim diye etmeyeyim. Siz şuna da yaşağında da hazır da siz göz düşmeslik irat tugel. O vakitte kızların yüreğini köp yandırgansızdır. Mında indi özünüz aşık buldunuz. Şundan. Hem ol benim bu gışık mışıkka kabul etmedi desek direksirek bulur. Benim yürgen yiğitim var dedi. Değil mi? Şimdi anam bana kadar tanışkan yiğiti bulgan iken. Ben şundan sonra yandım. Kara kömürge eylene yazdım. Hem biz anın bilen tegi kavuşurga turu kilmedi. Men elde iştau. Mena her eserini yazgan vakitte onu indir ilham berek kebek. O kız tugul, o kızga bolgan belki muhabbettir. Hem o kızga men ömrüm boyu rahmetli. Ol mende mena bir oğum olayında, yaşkina oğum olayında dirlet, şunday muhabbet otu dirletken değil mi? O sebepşi oldu. Hem şunsa kızık. Men armiyada aylanıp qaytqaç nak şu kızga aşağan qapqara yüzü nak şu anın köçürmesi degen tağın bir kızını şırattım. Değil mi? Şoň aylandım. Bugün kunda benim hatmam. Yaşlayım. David. Natal şu tarixini söylәгез әле хатыныгыз белән. Men bütün sorağga cevap berge ezirmin, değil mi? Lakin gaýla turunda da söýle alam, çünki zile indi bizden Salal Küpe jurnalının baş muharririymi. Hatın turunda silerge yaratmıyor bu bizim şahsi işime.
Аннан соң менә хәзер соңгы вакытта блогерлар һәм матбугатта шундый кайнар фактлар эзләп имә күренекле кешенең гаиләсен аерылышкан болай дип гайбәтен сөйләргә бик старып киттек. Бу мин бүгенге заманны гаепләмим. Бу Мапассан заманында да булган хәл, димме? Мапассан бик ашу итеп яза. Сезгә ди, минем шәхсем нәрсәгә, минем гаиләм нәрсәгә, минем йөргән кызларым, чигән гышкыларым нәрсәгә. Укыгыз, китапларны укыгыз, новеллаларны укыгыз. Әлбәттә килешәм, ләкин безнең тапшыру башкалардан аерыла бит. Бу китаплар, язмалар һәм иҗат турында безнең эшләүче башка төрле тапшырулар бар, ләкин безнең язмыш тапшыруы нәкъ менә язмыш белән бәйле. Гаилә, ул сезнең хатыныгыз, ул турыдан-туры сезнең язмышыгызны үреп баручы шәхесләрнең берсе. Шуңа күрә генә бу сорау. Нидә булса киризләүдән түгел. Замира ханым, мин гаиләне инкар итү түгел. Бүгенге тормышта ул гаилә яшь вакытта да һәм бүген бигрәк тә ул беренче урында. Ул крепис, ул кирмән, ул әгәр дә гаиләң нык булмаса, әйме, менә иштә дә төрле дөнья борчылып банда сәдер итеп кайтасың, гаиләгә кайткач, син бөтенләй таралып китеп ял итәсең, яңадан кирәкле кешегә әйләнә башларсың. Энергия аласың әлбәттә. Менә үземнең хатыным турында, мөнәсәбәт турында сөйләп Трасым кими дидем, Гаяз Хакимның Синнәче бабай дигән менә хикәясе бар, бик шәп хикәя. Менә мин шуның белән җавап бирер идем. Синнәче бабай корбан кылый, гилизм белән гомертә гомер буе име, малайлары солдат патша хезмәтендә китеп һәлак була, икесе име, һәм карчыгы гилизм вафат булганнан соң, әле күрәсең яшьрәк була. Ул үзенә иптәш әбиләр хатыннар эзләп йөри башлый, үз авылына тапмый, күрше авылдан бер хатын табып, алып кайтып утырта, ләкин үзенең сөннәт пәкесе белән тегенең бәрәңге акчаганын күргәч, аны куып чыгара. Һәм карчыгы гилизм үлгәч, Синнәче бабай корбан кылый, карчыгының баш ишенә үзе кабер казый башлый. Ул гомер буе яшәгән, гомер буе гармониядә яшәгән. Менә безнең гаиләдә дә, безнең хатын белән мөнәсәбәтләрдә нәкъ шундый исхакый хикәясендә язган кем. Шулай булсын. Бөтен бәхет аныклар менә, анык бар бит. Бик батыр анагыбыз бар. Кояш хәзер безнең өчен җир кояш тирәсендә түгел, ашы анык әйләнә. Һәм милләт яшь вакытта уйлыйм. 50 яшьлек, 60 яшьлек кешеләр бөтен танышлар, әйме? Булар нәрсәгә яши икәнне бу яшькә җиткәч. Кызык, нинди кызыгы бар инде, 60-та яшәүнең ни кызыгы бар инде, әйме? Дип уйлыйдым мин. Бу минем бик нык истә калган, әйме? Уйлыйдым. Ләкин менә яши башлый, яши, шундый фикергә килдем. Һәр яшьнең үз кызыгы бар. Әлбәттә. Үз матурлыгы бар. Ул вакытта мәхәббәттә бүтәнчәрәк, әйме? Менә мин үзем адам сайын, бүгендә адам сайын әлдә гашык батырган кеше. Мин гашык булмасам, bir atlandı. Min yazalmıyor. O benim ilham. Min irte bilen, kişten başlıyor. Akış gününde anda uzun çarşılar üstüne koyan yıldızlar. Min yakın sayın görem, min yakın sayın gashık bulup. Öyle mi dolayım ben? Işıkta bilen şunu yükümlüyüm değil mi? Konstitusiya şundayım. Ayı. Ya bana motorlar kışta şunu sandığa işittim ben, yani gashık bulam. Değil mi? Şolay motor kızlar gördüm mü? Şolay gashık bulam. Irak'tan bulsa değil mi? Irak'ta bilen Tatar kızları. Bana bu Hor kızları diyen roman Tatar kızları turunda, Tatar kızları yazmışı turunda. Bunda benim tip kimi hem eklegen fikir dünyada bana motorluk var, tabiat motorluğu, başka motorluk var değil mi? Lakin benim için, bizim için birine motorluk. Ol da basa dünyada Tatar kızı diyen motorluk var. Dünyada Tatar kızı diyen darurluk bula. Hem şul isepten saflık bula. Bana biz sınırlı 90'lı yıllardan başlap 90'lı yıllar turmuşumuzda dibirdep kilip kirgeç biz bu eybirini anıttık. Eğer de biz bugün saf imanlı Tatar kızı terbiyeli alabız iken milletin kileşek için bir deyince başlı olmayacak. Bir deyince başlı olmayacak. Bizim yine Tatar halkının kileşekte uçuş stratejisinin negizinde eybet namuslu, saf kızlar
тәрбиеләү ята. Шунда менә бу фикерегез белән килешәм, сезнең тамашачылар да килешәдер дип уйлыйм. Менә милләтне саклыйм дисәң, татар кызларын менә милли рухта тәрбиялә. Чөнки ул әни буласы кеше, ул әлбәттә тәрбия бирә алдагы киләчәк буынга. Шулай ук ничек кенә булса хатын-кызның иренә дә тәэсире зур. Хатын-кызның тәэсире зур иренә. Гаилә ушагы ул. Гаилә, шуннан да шулай. Гаиләнең нигезе хатын-кыз. Һәм әлбәттә менә бу намуслык, сафлык билгесе, ул әлбәттә хатын-кыз әгәр шуны саклый икән, әлбәттә нәселнең саф булуы, чиста булуы да әлбәттә хатын-кыздан. Шунда бик дөрес фикер. Кызларны милли рухта тәрбияләргә кирәк. Нинди дә булса, теге сәясәт өлкәсендә теге депутатлар нинди булса әңгәмә апарса, менә бу фикерне сезгә әйтергә кирәк. Әйтергә кирәк, бик дөрес фикер. Аннан соң менә хәзер бу бик озактан бәхәсләр бара инде. Җәмгыятьтә хатын-кызның роле. Ул сәясәттә кирип китәргә тиешме, җитәкче булырга тиешме? Әлбәттә, искәрмәләр, чыгарылмалар була, хатын-кыз депутат да, җитәкче дә булып эшләргә мөмкин. Ләкин хатын-кызның төп миссиясе гаилә. Дөрес. Гаилә. Ирен менә канатландырып тору. Ират бит ул бер караганда менә миндә зур гәүдәле, инде таза ират әйме. Мин бик гади, бик самими. Миңа хатынның менә ничектер бер узганда, көпшендә узганда бер җиле кагылып китүдә җитәйме? Миндә бер мотор сүз дә җитә. Әйме? Битте, ул көн мин яшим, ул көнне. Менә миңне түгел, бар иратларда шулай. Менә хатын-кыз безне яшәтә, хатын-кыз иратны дуңгыз иткәндә, кымыз иткәндә хатын-кыз дип юкарына әйтмәгән, мәкалдәме? Хатын-кызның төп миссиясе ул гаилә. Барыбер зур урында да эшләп атаклы ханымнар да гаиләләре булса, алар тагын да бәхетлерәк. Дип уйлыйм. Бу мин язучы буларак уйлап чыгарга әйберле түгел. Бу Ходай тарафыннан безгә җир шарына адәмнәргә ингән фәлсәфә, төшенчә, хәтта тәкъдир дип әйтергә. Эфирда язмыш тапшыруы безнең бик кызыклы әңгәмә бара. Зиннур Хөснияр белән күренекле журналист, публицист, язучы. Менә бу китапларны чыгару, менә бүгенге базар мөнәсәбәте шартларында ул әлбәттә бик зур хезмәт таләп итә. Менә нинди булса, квоталар нинди булса лимит бирелә бит язучыларга. Сез менә бу сорауга ничек карыйсыз? Илгәрәк заманнарда бит инде ул китаплар күп басылган. Сезнең фикерегез менә бу әйбергә карата? Чөнки зарланабыз бит, укучы дибез. Беләсезме? 90-нчы елларда без әдәбиятны, сәнгатьне бераз онытып җибәрдек. Хәзер шул инҗише буенча барабыз. Бүгенге көндә әдәбият, әдәби сүз, китап, сәнгать шул кадәр актуаль, хәтта беренче урынга чыгарга тиешме? Яшьләр арасында, балалар арасында бигрәк дәйме? Менә телдә фаҗигалар, мәктәптә булган фаҗигалар, атышларны һәм вузларда, интернет аркасында дибез, диме? Әйе. Интернет аркасында дибез. Интернетның гаепләргә ярамый, безнең үзебезнең гаепләргә кирәк. Интернет ул шәп нәрсә. Шәп нәрсә ул. Ләкин балаңа юнәлеш бирә алсаң, һәм әдәби әсәр укыта алсаң, яшьтән ул балаң өчен әтияне киләчәктә дә борчылмаска мөмкин. Әдәбият сүзе ул менә йөрәккә күңел тәрбияләү дигән әйбер бар име? Аңа бары тик әдәби әсәр белән генә, әдәби китап белән генә ирешеп була. Һәм дөнья галимнәре менә минем сүзем түгел, минем колым түгел, Әйшә Фатыйма кол дигән кебек име? Минем сүзем түгел. Интернетның бу ташкынына каршы да түгел, хәтта бер генә нәрсә белән торып була. Ул да булса әдәби әсәрләр белән, әдәби китаплар белән. Баланс булырга тиеш. Шулаймы? Интернетта, китапта. Мин үзем интернетсыз бүген эшли алмыйм. Ниндер мәгълүмат кирәк икән, мин роман язгандаймы, мин китапханәгә барсам күп вакыт уза. Интернетка кергәндә шул саннарны кайсы елда булган вакыйга интернеттан алам. Архивтан эзләү әйешенә дә күп вакытны алыр иде. Интернетның гаепләргә ярамый. Безгә үзебезнең гаепләргә кирәк. Менә миндә үсәрдән балалар, малай кеше бит ялкаурап була, гел интернетта утырмакчы име. Мин аңа мәҗбүр итеп 5-6 сыйныфта микән китаплар укыта идем. Әйбәт китап сайлап бирәм, бер китап татарча име. Үземә китапларны беләм бит, ниме. Шуны укый, кешеләр укытам.
Işteliğin siyetem, helalemesin deyip. İkinci Rusça kitap okutam, işteliğin siyetem okuturgeç, hem 2 saat kınga internet berem. Benim olay bütün işi benim tanımasın diyor, değil mi? Şunu alsam bir zaman, şolay bir yartı yıl azaplanmış, qaraymiz, şey içerge anda bolat yok, malay yok, qayadır, ide. Qayada yo'qolgan malay, qay ekan qay. Qo'shib o'zini söz etmasinlar, baylanmasinlar deb, qo'shib kitob o'qib berdi. Yartı yıldan so'ng. Mine bit o. Natijasi Ham bor. bugun kunda da o yozuvchi tugul, gumanitar fan tugul, o finansist. O kitob o'qib, o rahmat ayta, atayim deb mana sinishganda ham mantiqli, logik fikrli vaqtida, endi dokument to'targanda da kitob so'zi bikniq yordam etadi shul bazı bikniq yordam etadi. Albatta shu. Shunga ko'ra har kitoblarni chiqaruv. Mana bu yil yubiley ayından Tatarstан kitap nashriyati novellalarni chiqardi, rahmat ayman. Ham men tag'in bir roman aytganimcha Hur qizlarin yozib tamomladim. Mana bir nashr etasi keladi yuragimga. Mening bu roman bo'yicha shu Tatar qiz degan fikrga biz kongress bilanda, Mag'arib ministrligi bilanda, Madaniyat ministrligi bilanda kitob o'qishlar konferensiyaga ishtirok etamiz. Bu pandemiya biroz irib bersaymi. Men mana kreditga ақша alып $500 million o'z hisobimga chiqardim. Men bir qachon bo'lay ishlagan yo'q, mana shunga majbur bo'ldim. Men 2 marotaba o'zimizning hurmatli, men bek hurmatli prezidentimiz Rustam Nurg'ayevning shunda eshitdim. 2 marotaba aytdi, so'nggi yillarda. Bizda Rossiya ko'lamida shiorliq tatar adabiy asarlari yo'q deydi. Deymi? Men biroz bu ko'ngilga tegdi, men yozuvchi. Prezident bütün edebiyatını okup barığa tiyiş tugul, ulanıp bilirge tiyiş tugul, sözde yok. Demek ana barıp jitmegen. Bizde Rossiya ko'lamida shiorliq eserler var. Elge bugün kunda biz elemana iyişip qana bita olmayız. Rusçaga tercüme etip bugün kunda bita PR degan narsa var aymi? Harakatlanib bizning edebiy eserlarni Rossiya ko'lamida shiorga mumkin. Ham hatta dunyo ko'lamida. Mana bir asırlık tarixga burilib qaraylik. 19 asır Rossiya, Paşa Rossiyasi. Ortda qolgan Ruscha aytsak Atistalli Rossiya. Lakin Rossiyani chet ellar dunyo hurmat etadi. Ne uchun? Yozuvchilar edebiyoti uchun. Pushkin, Gogol, Chekhov, Dostoyevskiy, Tolstoy. Agarda bular bo'lmasa, chet ellar ul vaqtda Rossiyaga tikirib kelmagan bularga g'afil etadi. Değil mi? Şul edebiyat arkasında bugün mana aytib kelgancha bizning prezidentimiz arkasında, onun kişi arkasında Tatarstan'ı hem Tatar halkın dünya tanı başladı. En birinci sport arkasında, değil mi? İkincisi iktisat. Tatarstan'ın iktisadi modelleri degen evliler var. Buna 2 evler. Şunun ikincisi de var, ikinci komponenti. Edebiyatı, sanatın dünya ko'lamida tanıtsa, o mine degen Tatariston için, Tatar halkı için mine degen PR olur deb aytamiz men, deymi? Ham mana biz agarda bugün şunu ishlay olsak, bunu ishlash bek yengil, aytganimcha qabatlab aytaman. Hatta dünya ko'lamida ko'rsatilgan bizning asarlar bor. Agarda biz o'zimizning edebiyatini, Tatar edebiyatini bugün Rossiya ko'lamida, dünya ko'lamida ko'rsata olmaymiz ekan, bizning kelajak yo'q. Bizim Tataristan'ı mana iqtisodni, sportni tanırlar da bir vaqt onu taşaklar. Şunda edebiyatni, sanatni da elektirib qo'ysak, mana ish turli yo'nalish deymi? Tataristan'ı bu hatta bugungi ish makallik biznesning bir niye tip siyosatdan deb aytırga kerak emas. Mana Tataristan'a Kiyirge, Kazan'a, Kiyirge, Cihang'a, çetil kişisi de başlarının sanatın, edebiyatın internetten qarab nesi iken bu, nişi iken bu değil mi? Eğer de kızıqsınırlık sanatın hem edebiyatını göreyken, olanda kilgeç sportunu da göre, sanatını da göre, hem iktisadi modellerini de göre. Bu buna Beylengen, sizin fikirçe bular işi beylengenler. Beylenişte anlaşıldı. Siz ne şu fikirlerinizini siz eserlerinizde çaldırasınız mı? Yazmalarınızda, publisistikada mesela? Buna bizning bir Tatarning mentaliteti, buna halkı bir karşılıklı. Bizim babaların siyakabız bitindi.
Иван Грозный вакытында Казан ханлыгының тәхетен Мәскәүгә үзләре илтеп биргәннәр. Һәм мәсьәлә түгел. Әле кан кыйган кыл шәрифләр бар. Әмма Шаһгалиләре бар. Шаһгалигә каршы куерлык шулай ук әйткәнчә кыл шәриф һәм башка япончыларыбыз бар име. Менә шул хакта мин бик күптән бер әсәр язасым киләдер. Бүген көндә мин аны язып тамамладым бу романны. Biraz үзем өчен суыту өчен суытышка әле куеп торам. Суыңгач. Хисләр суыңгач, Салкын бер акыл белән, Ремадан карап чыгасым килә. Һәм менә без яшь вакытта Батулла әйтә идек. Һәр язган әсәрегездә татар халкының гаме, татар халкы турында, аның киләчәге язмышы хакында булырга тиеш диде. Әгәр дә мин ниндидер мәхәббәт турында җиңелчә генә бер хикәя бүген язам икән, анда шулай ук татарның моңы булырга тиеш дип уйлыйм мин. Һәм Нигәсе бер милли бизәгә орнамент шулай бит. Татарның моңы дип әйтик инде. Әлбәттә шулай. Менә инде без сезнең белән аралашабыз, сезнең фикерләрегез чыннан да бик кызык. Менә милләтне саклау буенча, телне саклау буенча тамашачылар арасында килешәләрдер. Инде әңгәмәбез дә ахырына якынлаша. Сез укучыларыбызга, тамашачыларыбызга нәрсә әйтер идегез? Укучыларыма теләкне бер шигырь юлы белән генә әйтер идем. И татарым, тарихи вә бик борынгы халык, дөнья белән бергә яралган, яры инде, тел астыңа салып куярлык, туган телен саклап калалсаң. Чыннан да бик тирән мәгънәле сүзләр. Чөнки безнең кайбер шәхесләр, кайбер кешеләр телне саклауны кемнәндер өмет итәләр. Өмет итәр, аны дәүләт сакларга тиеш, аны менә язучылар сакларга тиеш, укытучылар сакларга тиеш, яисә менә син сакларга тиеш, син. Ләкин мин түгел дигән әйбер бар. Ә миңа калса, телне саклау ул һәркемнең бурычы. Ул вакытта ул тел астына гына салырлык булмаячак, тел өстенә салып, рәхәт иттереп сөйләрлек үзебезнең телебез булачак. Шулайдыр дип уйлыйм. Туган тел турында язучылар күп сөйләшә бит. Һәм халык уйлый башлады, име? Туктал миңа нәрсәгә соңынды, име? Ул язучыга кирәк, ана чыкканда да безнең калышка сөйләп утыра, име? Миңа туган тел кирәк түгел. Мин әсәрләрне русчада, инглизчәдә бастырып, име, көн күрә алам. Туган тел ул барчага кирәк. Тел ул тәрбия. Синең балаң, аның теле булмаса, бернинди тәрбия ала алмый. Менә шул бу аксиома. Мин кемнән укыганны хәтерләмим. Син әгәр дә урысча татар булып милләтең, урысча сөйләшсәң, татар булып милләтең, инглизчә, французча сөйләшсәң, син анда килмешәк булачаксың. Килмешәк. Инде әгәр син үз телеңне, үз милләтеңдә һәм үз асылыңда каласың икән, син тулы хокуклы бер шәхес, милләт вәкиле булачаксың дигән иде. Һәм бу сүзләрдә дөрестлек бар, чыннан да шулай. Генофондка, баланың генофондка зыян саласың икән, бетте. Ул баланың син зур эшкәчтә юллыкчы булуын көтмәйин. Чөнки шул инглиз сине инглиз дип әйтмәячәк, урыс сине урыс дип әйтмәячәк, немец тә сине үзенең немец дип әйтмәячәк, син барбыр шул телдә сөйләшүче килмешәк булачаксың ди. Там бер гадигә булса Замира ханым, моны белмиләр име? Менә монда бар иде. Мин инглиз телен өйрәнәм дигән китап чыгардык без Салават Көпе журналы каршында. Татар теле һәм татарча һәм инглизчә генә. Татар теле аша инглизчә өйрәнү. Татар теле ярдәмендә инглизчәне өйрәнү, урыс теле ярдәмендә өйрәнүгә караганда күпкә җиңелрәк. Чөнки безнең инглизләр белән берничә уртак хәрефләре бар. Татар теле белән шулай ук француз телен өйрәнү тагын да җиңелрәк. Чөнки француз теленең телендәге басымнар белән татар телендәге басымнар икесе бер. Бик кызык. Име? Татар теле аша өйрәнү җиңелрәк урыс теле ярдәмендә өйрәнүгә караганда. Менә без күп тирәдә шундый китап чыгардык. Татар теле аша инглизчәгә күптән инде булган хәлиме? Һәм аны бик шатланып кабул иттеләр әти-әниләр име? Чыннан да шулай икән. Татарча турыдан-туры татарча инглизчә өйрәнә. Сезнең тормыш фәлсәфәгез нәрсәдән гыйбарәт? Көрәш. Һәр татарның тормыш фәлсәфәсе көрәш булырга тиеш. Көрәш
бары татарның бәхете бары тик көрәштә һәм гыйлем алуда. Ике нәрсә. Менә мин тормыш фәлсәфәсе ул мотор мәгънәсендә, яхшы мәгънәсендә көрәш милләтне дип әйтергә бик яратмыйм. Мин туры килеш шулай мин милләт өчен эшлим, халык өчен эшлим. Мин Алла дип әйткән кешеләрдән дә, шапырнып йөргән кешеләрдән дә бик симим. Тәүфикле, инсафлы адәм баласы тәрбияләү. Ул адәм баласы бит ул сарык бәрән түгел. Ул туды да дүрт аякларын китми. Аны әле бакчага йөртеп әймә, гаиләдә күпен тәрбияләсе, мәктәптә укытасы, югары уку йортында шул хәтле катлауларны тәрбияләү. Әйме? Шуңа күрә менә шушы тәрбия эшендә актив катнашасы килә. Ул рух тәрбиясе, без язучылар, шул рух тәрбиясе өлкәсендә нинди булса бер өлеш керталсак, мотор өлеш керталсак, үзебезнең эшләгән эшләргә һәм яшәгән гомергә үкенмәс идек. Бу бик зур нәрсә. Артыңа борылып карагач, аны менә хәле уйлыйсың, әйме? Мин туктады, мин нәрсә эшләгәнсең дип. Менә монда әле без эшләгән эшләрнең ширигенең шириге дә юк. Бу өстәлгә сыймалар әйме? Алар бик күп. Аллаһка шөкер. Менә китап исеме. Аллаһка шөкер бу эшләр бар. Әле тагын киләчәккә дә планнар. Бик зур Алла бирсә, Ходай Тәгалә барыбызга да ишәнлек бирсен. Бу бигрәк тә кыргый аңлашылмаган пандемия заманында мин барлык халыкка, татар халкына түгел, барчабызга да ишәнлек, саулык теләр идем. Амин, шулай булсын. Исән сау булыйк, сәламәт булыйк. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бүгенге тапшырудан шуннан да бик күп гыйбрәт алырга була. Тел саклау мәсьәләсендә дә, милли юнәлештә дә, гаиләгә, иратка, хатынга, балага карата мөнәсәбәт уңайнан да бик күп үзеңә файдалы киңәшләр алырга мөмкин. Рәхмәт сезгә фикерләрегез өчен, рәхмәт хезмәтегез өчен. Бу китаплар, бу журналлар беләм сезнең яраткан басмаларыгыз. Киләчәктә дә шулай булсын. Уңышлар сезгә, уңышлар. Ә инде мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезгә зур рәхмәт. Бу кичне безнең белән булганыгыз өчен тагын бер атнадан күрешербез. Исәнлектә очрашыйк. Сау булыгыз.